Бүгінгі күндә яшь язучыларның кумирлары бик күп. Укыйлар Нәбира апаны, Зифа Кадирова бик сизелә язуларында. Марат Кәбировны укыйлар, Галимҗан Гыйльмановны укыйлар. Русча укыйлар һәм күбрәк фэнтези әсәрләре русча укыйлар һәм русча язалар да. Ахыргы 3 елда басылган, татар милләтенә хезмәт иткән, татар тарихын ачкан нинди әсәр укыдыгыз һәм кайсы уңышлы дип саныйсыз? Укыганнан миңа бик ошаган иде Нурихан Фәттахның тәмамланмаган романы Аклан, ялгышмасам шулай атала ул. Искиткеч роман, мин аны менә йотлыгып укыган идем, хәтерлим, бик ошаган иде, ялгышмасам якынча 1 ел элек шулай. Яңа чыккан Фәүзия апа Бәйрәмованың минем гомумән аның китабы 40 сырт китабы, ул минем яраткан татар романы. Ул искиткеч нык тәэсир итә кешегә, укучыга, һәм минем аның китабын кичкә тапкан идем. Тарихка да кагыла, милләт язмышына да кагыла, һәм язу теле дә менә безнең буынга бик якын, җиңел укыла, ләкин көчле тәэсир итә. Марат Кәбиров ул минем язучы. Шуңа күрә мин аны укыйм, белмим ни дәрәҗәдә ул татар тарихына бәйледерме, юкмы, мин үзем саныйм ул бәйле дип. Һәр хәлдә татар әдәбияты тарихына бер шактый зур өлеш керткән кеше дип саныйм мин аны. Шулай ук Фәүзия апаны укып барам. Даими рәвештә. Чөнки минем өчен, белмим, ассоциация шундый туа һәр вакыт татар дигәч Фәүзия апа Бәйрәмова күз алдына килә. Һәм чыккан әйберләрне укып барырга тырышам, соңгыларыннан Вакыт Абый Имамовныкы. Татар прозасыннан Рифа Рахманның хикәя повестларын укып чыгып булмады бөтен китабында, ләкин күпчелек әсәрләрен укыдым һәм шулай Вакыт Абыйның Сөләйман хан турындагы китабын, романын укый башлап яртысына арты укыдым. Ләкин укып бетерә алмаган ахырга кадәр. Моны татар халкының, татар милләтенең язмышына кагылышлы әсәрләрдән дип саныйм. Булай. Кешеләр моның өчен 10 ел белем алалар һәм миңа калса безнең хакыбыз юк монда хәзер шулай иттереп бәя биреп утырырга. Рәхмәт. Татар тарихына игътибар җитәме? Яңа язылган проза әсәрләрендә Йолдыз. Татар тарихына игътибар җитәме, юкмы, анысы икенче мәсьәлә. Бәлки җитеп тә бетмидер, ләкин гел бер теманы гына безнең татар әдәбиятында нинди темалар бар соң алайса. Шул татар тарихы темасы килеп керә дә безнең. Һәм татар милләте без бетеп барабыз, безнең бөек тарихыбыз һаман шул бер әйбер. Кайчан без алга бара башлыйбыз, кайчан без кичәгедән китеп иртәгәге көнне күрә башлыйбыз. Белмим, кирәктер башка юллар эзләп карарга да татар тарихыннан калады. Игътибар җитеп бетми кем әсәрләр яза. Һәм беренче чиратта мин үлем журналистлар һәм тәнкыйтьчеләр ягыннан. Яхинны әйтмәдек әле, Зөләйхасын шулай бит. Ул шундый зур бәхәс уяттан да, кемнәр генә язмады, анализ бирде. Менә ничә әсәргә без соңгы вакытта шундый анализ һәр яклап укыдык. Минемчә бер китапка да шуңа хәтле укымадык. Һәм аның уңышының бер өлеше менә шушы тәнкыйть булуда, анализ булуда, һәрбер татар проектына һәм татар әйберсенә аңа һичшиксез бюджет ясыйм ул, яисә план корамы нәрсә эшләргә дигәндә, анда зур бер 50%-ын алып торырга тиеш маркетинг һәм пиар. Һәм ул ничек барачак? Менә минемчә шул җитми. Авторлар түгел һәм әсәрләр.